Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Дөнья студиясе бүген үзенең чираттагы тапшыруын студияда түгел, бөек шагыйребез Муса Җәлилнең музей фатирында башлый. Моның берничә сәбәбе бар. Беренчедән, татарның 11 асыл ир егетенең башын кисеп җәзалап үтерелүенә быел 75 ел. Икенчедән, Муса Җәлил иҗаты күп кенә иҗат кешеләрен канатландыра, рухландыра, аның шигырьләрен өйрәнәләр, көйләр язалар һәм шундый кешеләрнең берсе бүген безнең студиябездә. Ул РСФСРның атказанган ТСРның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов. Эмиль абый, исәнмесез? Бүген сезне үзебезнең тапшыруыбызда күрүгә без бик шатбыз. Рәхмәт безнең чакыруыбызны тыңлап килүегез өчен. Ничек хәлләрегез? Башта сүзебезне шуннан башлыйк әле. Хәлем әйбәт. Мин шатмын бүгенге тапшыруга. Чөнки Муса Җәлил аны онытмаска кирәк. Ул онытырлык түгел. Аның шигырьләре, аның тормышы йөрәккә тия, андый кешеләр бик сирәк. Азербайҗан шагыйре Самет Вургун әйткән иде. Дөньяда күп шагыйрьләр бар. Данлы да, дансыз да. Ләкин иң көчле, иң атаклы шагыйрьләр ул инглиз шагыйре Джордж Байрон. Юлиус Фучик, Чехословакия. И Муса Җәлил. Мин нәрсә әйтмәкче булам? Сирәк яңгырый. Аның җырлары, аның шигырьләре хәзер сәхнәдән ишетеп булмый. Аны бит аның аны җыентыгы чыкты. Нинди шигырьләр, нинди үзәгезәлек. Только вот теге бәйрәм вакытында аның теге шунда гына чыга. Аны һәр көн кузгатырга кирәк. Яңгыратырга кирәк Муса Җәлилне. Разве андый кеше бер генә? Менә шул максат белән хәзер безнең Бөтен дөнья татар конгрессында Эмиль абый Җәлил укулары дигән менә бик матур конкурс башланып китте. Киләсе елга кабат булачак. Анда балалар Җәлил шигырьләрен өйрәнеп яттан сөйләрләр. Алар шул шигырьләр белән урыннар яулыйлар. Инде киләчәктә менә сез язган җырларны да ул балалар әле башкарырлар дигән өметтә калабыз. Эмиль абый, сез Муса Җәлилнең ничә шигыренә көй яздыгыз? 8 җырым бар аның. Шишмә җыры иң теге сугыш алдыннан язылган. Аннары кызыма дигән. Аны Җәлил Фәйзи язган иде. Вот. Ышанма. Ул бит теге операдан Нәҗип Җиганов операсыннан ышануда. Мин аны монолог кебек яздырып аерым. Аннары бүләгем дигән аны шәп шигыре мин аны җырлап күрсәтермен әле. Андре Тимирманская багышланган бүләгем дигән. Ул татар телендә дә, урыс телендә дә мой подарок. Мин аңа ике көй яздым. Анда җырларым дигән. Җырларым, ул, конечно, аны мин Сәйдәшнең дә җырладым. Рөстәм Яхинның да җырлары бар минем, теге полностью җыентык. Мин теге хыялланып үзем языйм әле. И вот бүген күрсәтәм аны. Премьера бүген. Эмиль абый, хәзер без тамашачыларга нинди җырны бүләк итәбез? Иң беренче Шишмә җыры. Ул сугыш алдыннан. Ни өчен менә нәрсәсе белән сезне җәлеп итте бу шигырь? Ни өчен нәкъ шул шигырьгә язырга булдыгыз? Чөнки Шишмә җыры ул аны әйтә. Соңгы куплетында ул нәрсә әйтә? Теләр идем гомрем юлын, шишмә төсле җырлап үтәргә, җырым белән җирне сугартырга, күңелләрне бакча итәргә дип. Аның җырларым дигән дәвам бар. Соңгы җырларым. Так что теге күпер. Ул бала теге яшьтән үк теләгән иде җыр белән яшәргә һәм халыкка. Халык күңелендә шулай сакланырга. Эмиль абый, рәхим итеп әйдәгез тыңлыйбыз. Шишмә җыры. Муса Җәлил шигыре. Фортепиано партиясын Илдар
Арсланов алып бара. Ул сәнгать атказанган Татарстанның сәнгать эшлекчесе. Рәхим итегез. Әфәрин, Эмиль абый, искиткеч матур жыр, искиткеч матур көй. Инде мин бу урында сездән сорарга тиеш булам. Шушы яшегездә дә жыр моңны менә шулай иттереп тапшыру өчен тавышыгызны сез ничек саклыйсыз? Саклыйм инде. Саклыйм чөнки ничек әйтергә, күңелемдә җырлар шуңадыр, шуңа. Жыр булмаса тавышта булмас, шулай дип. Хәзер бит менә күп яшьләр тавышым бетте әле дип зарланалар, тавышым юк әле бүген дип зарланалар. Менә тавышны саклар өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аның бер сире бармы? Да, тәртибе бар инде аның. Аның, во-первых, эчмәскә, тартмаска, вакытында ашарга, теге ничек әйтә, сине кадерләп иптәшең Хөрмәт күрсәтергә тиеш. Да, хөрмәт. Ансы да кирәк. Анысы да кирәк. Вот шулай. Салкын тигәнмәскәдер. Шул хәрәкәтләргә дә кирәк, обязательно. Ана мин велосипедтагел. Минем яраткан бала чактан ук велосипедта йөрим. Әле өйрәнә башладым. Роликлар белән. Эмиль абый, менә шушындый хәрәкәт белән инде сез субханалла шушы яшегездә дә шулай күңел күтәренкелеге белән яшәгәч, сез башкаларга да үрнәк була аласыз. Инде бусында әгәр дә сер булмаса, әйтегез, сезгә бүген ничә яшь? Миңамы? Дөрес әйткәндә 86 тулды. Субханалла. 2 июльдә 86 тулды. Ну, мен істен саныйм. 114. Менә шулай саныйсыз. Да, киләсе елда 13 булыр. Аннары тулдыргач, яңадан башларга кирәк инде аны. Көй язганда сез күпме вакыт сарыф итәсез? Көйләр озак туамы, җиңелме, ничегрәк сезгә? Аның бит һәр
шигыры киләргә теге ятырга тиеш. Әгәр кигә ятмаса, Кибарлыкка килми. да булмый. И вот эзләп табасың инде. Например, Пушкинның бар это самое. Цветы последние милей, цветы последние милей, роскошных первенцев полей, они унылые мечтания живее пробуждают в нас. Так иногда разлуки час милее сладкого свидания. Вот Җәлилнең дә теге кигә ятса, була. Теге ки туа. И аны өйрәнергә кирәк. Нах итеп өйрәнергә, күңелгә, аннары ки туа. Әйтегез әле, менә Җәлил шигырьләренә көй язганда күңелгә нинди уйлар килә? Аның бөтен тормышы искә килә. Ул бит бала чактан, бала чактан ук герой булырга тиеш. Рухында, күңелендә булган ул аны. Да, рухында булган. Ул гомер буе шулай яшәгән инде. Бер нәрсәгә карамастан аның цель, аның теге. Һәм аның менә шигырьләрендә дә ул ниндидер көч, куәт, менә ул омтылыш, ул бит сезле чынлап ташла Эмиль абый. Менә җырларым шигырен генә алыйк, әйме? Да, җырлар, ой, аның Сәйдәш җырлары беләсең бит аны. Җырларым сыршытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз, күпме булса сездә көчем ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Рөстәм Яшиндин. Җырларым сыршытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз, күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Шундый кигрәк язган ул бөтенесен, бөтен шигырен алып язган. Мин дә аңа ияреп үз киемне яздым, җырларым дигән. Илһамланып, вот хәзер күрсәтергә премьера. Әйдәгез. С удовольствием. Без тыңлыйбыз, рәхим итегез. Җырларым сәҗәлешә. Yaşasagız, min de yaşarım. Min qabızdan jırda yakın idi. Yüreğim hem haklıq kuşkanlar. Jırın bilen dostuna irkələdim. Jırın bilen jindem düşmanlar. Uyğanda yürek duru qalır. Şiirindəki izki antına parçalamana ilgə bağışladım. Ömrümdü də birəm halkıma parçalamana ilgə bağışladım.
Эмиль абый, әфәрин, искиткеч матур җырлар бүләк итәсез. Бу бит инде халкыбызга мирас булып кала торган җырлар, әйме? Сез менә бу җырларны яздырып, ничектер нәкъ менә шул мирас итеп телевидениедә, радиода калдыру турында уйланасызмы? Әллә ул шушлай менә идә һәм ниндидер очрашуларда җырланып кына каламы? Да, шулай кала. Аның бит теге ярдәмчесе кирәк, ярдәм кирәк. Бөтен нәрсәне эшләп. Аның бит хәзер бөтенесе акчага терәлгән. Буш гына вот мин с удовольствием җырлыйм. Менә ул аның тормышы шул хәзер. Вот мин бу җиндыкларны консерватория директорысына күрсәттем. Бәлки язарлар вот теге менә бу Әйе. Шунлап та бу әсәрләрне барсында калдырырга кирәк. Вокаль, да, бәлки шунда җырлап булыр. Уйлам, ну вот. Ә киләчәккә планнарыгыз ничек, Эмиль абый? Нинди планнар? Чакырсалар җырлыйм. Чакырмасалар өйрәнеп торам. Үзем, как говорится. Әле Җәлилнең тагын сайлап куйган шигырьләрегез бармы көй язарга? Бар, менә Җәлил бүләгем дигән, йөрәккә тигән ул танышкан, билгеле дустым Андрей Тимирмаска багышланган җыр бүләгем. Ул йөрәккә тигән. Җәлилнең шигырьләрен төрмәдән алып чыккан кешенең берсе бит инде, әйме? Да. Безгә алып кайтып ирештерә алган кеше бит ул. И саклаган. Җиләлне саклаган, Җәлилне саклаган ул, саклаган. Халык өчен. Эмиль абый, алай булгач, әйдәгез, инде бүләгем дигән җырны да тапшырыйк тамашачыларыбызга, тыңласыннар рәхәтләнеп. Кайса иде гөлләр арасында гөрләп үткән көләш көннәрем, дускай сиңа бүләк итәр идем, илкәемнең илкә гөлләрем. Бер нәрсәм юк минем монда хәзер, йортым, бакчам, хәтта иркемдә. Гөлләр монда барда кибеп солган, җилләр монда чителәр иркендә. Тик бар минем кара уйлар белән, тапланмаган керсез йөрәгем, йөрәгемнең ятыгы гөлләр төсле, шара булсан сиңа бүләгем. Үзем үлсәм, исмем җырым үлмәс, ул яңгырар илнең карында. Силә билгә тоткын күңелләрдән, чәчәк аткан дуслык турында. Искиткеч тавыш, искиткеч Илдар абыйның уйнавы. Эмиль абый, менә әле генә башкарган җыр премьера дип әйтеп үттегез, әйме? Менә бу җыр Муса Җәлилнең бүләге генә түгел, бу сезнең дә тамашачыларга, безнең тапшыруыбызны карый торган бөтен дөнья татарларына, безне кайларда гына карамыйлар. Ул бүләк булсын. Без сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Әле алга таба матур көйләр язырга язсын. Менә шулай очрашуларда йөреп, менә шулай очрашырга язсын. Бүгенге тапшыруга килүегез өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт, сиңа да рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясе тапшыруы ахырына якынлашты. Бүген бездә кунакта РСФСРның атказанган ТСРның халык артисты Эмиль ага Җәләлетдинов иде. Муса Җәлил иҗатына гашыйк шәхесебез сезгә үзенең җырларын да бүләк итте. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Әңгәмәне мин Энҗе Шәһетдинова алып бардым.